Hürmetli rayondaşlar, Toqtalaşıq Ауылы жерлігі халқы бүгінгі күнде біздің район көлемінде барлық ауыл жерліктерінде де халық белән җыелып сөйләшүләр узган 2020 елга анализ ясаулар һәм инде бергәләп 2021 елга бурычлар кую максатыннан инде без барлык җирлекләрдә дә булып чыгабыз. Һәм инде иң беренче итеп җирлек башлыгының еллык отчеты тыңланыла бит инде хуҗалык җитәкчесенең шулай ук кыскача гына отчеты тыңлана. Һәм инде безнең җирлек өчен һәм инде район күләмендә актуаль булган мәсьәләләр шулай ук инде безнең бу очрашуларда каралып үтелә. Мин инде башта кыскача гына район күләмендә 2020 елда эшләнгән эшләр буенча тукталып китермен. Һәм инде ахырдан Тоqtalaşıq җирлеге буенча шулай ук берничә мәсьәләгә шулай ук тукталып китермен. 2020 ел инде алда чыгыш ясаучыларда билгеләп үттеләр. Ул инде бик үзенчәлекле ел булды. Аның инде уңай һәм тискәре яклары белән ул инде безнең тарих битләрендә язылып калачак. Аның инде барлык ил дөньяны тетрәндергәне шушы пандемия, коронавирус чире булса, инде менә һава шартлары ягыннан инде ул инде безнең республика өчен һәм безнең инде Актаныш районы өчен ул инде авыл хуҗалыгы өчен быел инде башка елларда, соңгы елларда әле моңарчы күрелмәгән табигаты белән аерылып торды. Һәм инде район башлыгы да үзенең чыгышларында һәрдаим билгеләп үтә, яңгыры да вакытында явып, инде авыл хуҗалыгы өчен бик тә зур уңышларга китергән ел булып шулай ук тарих битләрендә инде безнең язылып калыр. Әйтеп китәргә кирәк, авыл хуҗалыгында 200 мең тонна икмәк җыеп алынды. Бу инде бик зур сан билгеле. Инде авыл җирендә яшәгән, хуҗалыкта эшләгән кешеләр инде бу санның артында күпме ялсыз тоташ көннәр, төннәр торган инде монда утырган авыл хуҗалыгы юнәлешендә эшләгән кешеләр бик яхшы аңлый торгандыр дип әйтеп китәсе килә. Һәм инде шулай ук итчелек, сөтчелек, терлекчелек буенча да безнең инде район алдынгы урыннарда дип әйтергә кирәк. Һәм инде ул инде республикада менә шушы юнәлешләр буенча авыл хуҗалыгы, агро сәнәгать юнәлеше дип әйтәбез. Бу юнәлеш буенча безнең район 3нче урынны биләп тора. Шушы нисбәттән файдаланып, инде монда утырган безнең инде авылда хезмәт куйган барлык хезмәтчәннәргә баш иеп рәхмәт әйтәсе килә. Шулай ук кайбер саннарга тукталып киткән очракта безнең инде әйтелеп китте, менә шулай ук мөгезләре терлек дип җирлек башлыгы әйтеп китте бит инде безнең бүгенге көндә районда 35 меңнән артык мөгезләре терлек исәпләнә. Шуның инде 12 меңгә якыны безнең шәхси хуҗалыкларда. Шушы Тоqtalaşıq җирлегендә дә әйтелеп кителде, менә мин санадым инде 21ләп шәхси мини фермаларына 2015 елдан соң безнең инде җыелып киткән. Инде Тоqtalaşıq ягында инде ул табигаты белән дә инде аның инде хуҗалыгының ныклы булуы белән дә инде безнең инде бу җирлектә яшәгән халыкка инде барлык мөмкинлекләр дә бар дип әйтеп үтәсе килә. Инде рәхәтләнеп мөгезле электрлек асрау белән шөгыльләнергә. Һәм инде һәрберебез дә беләбез, авыл җирендә яшәгән кешенең һәм инде хезмәтне, малны яраткан кешенең инде төп күрәме инде сөттән һәм инде уртача исәпләп караганда айга безнең бер сыердан 15 мең күләмендә акча кереме керә. Бу инде монда мал тоткан һәм инде залда утырган кешеләр бу санны аңлый торганнардыр. Инде 15 мең керем, инде ул бик яхшы гына бер җирдә эшләп ала торган зарплата күләменә тиң дип әйтергә кирәк. Һәм инде шулай ук сезнең җирлек башлыгы да бит инде бурыч куя, бигрәк тә яшьләрне тартырга иде дип бит инде бу юнәлештә инде мал баш саны яхшы гына булса да җирлектә ул шулай ук билгеләп үтте. Инде әле безнең яшьләребез бу эшкә бик теләп бу эшне бик теләп башкармый дип инде без ышанабыз, телибез. Инде ул ата-анадан килгән гореф гадәт, барыбер инде ул балаларда киләчәктә чагыла. Бу традиция инде Тоqtalaşıq җирендә киләчәктә тагын да җәелебрәк үзенең төшен күрсәтер дип инде
әйтеп китәсе килә һәм уңышлар телисе килә. Шулай ук инде ит темасына кирип киткәч инде әйтеп китәсе килә инде районда еллык 32 мең тонна ит җитештерелә, шуның 26 меңе кош ите дип билгеләп үтәсе килә. Барыбыз да белеп тора бит инде Әнәгагра фермасында безнең зур гына кошчылык фермасы урнашкан һәм моннан башка безнең районда тагын 5 кошчылык белән шөгыльләнә торган КФХлар матур гына нәтиҗәле генә эшләп киләләр. Һәм инде бу безнең күрсәткечләрне алсак инде ул алдагы ел белән чагыштырганда 112% үсештә дип без аны билгеләп үтәбез. Һәм инде хуҗалыкларда безнең уртача хезмәт хакы бүгенге көндә саннарга күз салсак, ул инде 24798 сумны тәшкил итә. Шулай ук хуҗалык җитәкчесе сезнең каршыда чыгыш ясады һәм инде ул 2021 елда шулай ук хезмәт хакын арттыру буенча мин үзем генә беләм дип шаяртып әйтеп китте Равис Фарихович. Шулай ук инде ул максатлар куйган һәм бу юнәлештә дә эшен алып барасын сезнең каршыда әйтеп китте. Инде ул районның уртача хезмәт хакын әле бүген статистика тарафыннан санаулар бара, төгәл саны чыкмаган. Ул инде безнең 29 меңне тәшкил итер дип без инде фаразлап торабыз. Минем монда параллельно слайдлар бара. Слайдлардагы саннарга күз салып шулай ук барырсыз. Анда да инде шулай ук инде безнең район күләмендә статистика нигезендә чыгарылган 2020 ел нәтиҗәләре буенча саннар анда безнең күренеп бара. Шулай ук тукталып китәсе килә демографик күренешкә. Инде ул ил күләмендә борчый торган сорау дип әйтергә кирәк. Демографик күренеш бүгенге көндә районда безнең 29384 кеше яши. Күреп торасыз, менә шуларның 8 меңнән артыгы безнең пенсионер яшьтәге райондашларыбыз, балаларыбыз безнең 5 мең ярымга якын. Һәм инде эш яшендә эшкә сәләтле безнең райондашларыбыз 16 меңгә якын дип исәпләнә. Ләкин менә кызганычка каршы алдагы инде слайдка шулай күз салсак, безнең 292 бала инде дөньяга килсә 2020 елда, бу әлбәттә узган ел белән чагыштырганда артуда, ләкин без инде 524 райондашыбызны быел югалтканбыз. Миннән алда чыгыш ясаучы Светлана Бахтияровна шулай ук билгеләп үтте. Аның менә шушы 524-нең 50-се менә шушы яман, шушы бөтен ил белән килгән афәт, шушы үпкә ялкын суыннан киткән безнең илдә райондашыбыз шушы 524 кеше исемлеген биләп тора. Һәм инде әйтеп китте авыл җирлеге башлыгы, сезнең җирлектә дә безнең 20-дан артык үлем теркәлгән һәм кызганычка каршы шулай ук безнең үпкә ялкын суынуы һәм инде эш яшендәге 5 кешенең үлүе инде бу әлбәттә җирлектә бизәми. Аның артында инде төрле сәбәпләр ята торгандыр. Инде анализлап, инде эш яшендәгеләрнең бигрәк тә инде үлемен булдырмау өстендә инде без барыбыз бергә хезмәт куярга тиешбез. Аңа һәрбер кеше җаваплы. Беренчедән ул үзе җаваплы, аның гаиләсе җаваплы һәм башка факторлар инде моңа безнең инде йогынты ясыйлык дип билгеләп үтәсе килә. Төзелешкә әгәр дә инде күз салсак, быел район буенча безнең 1 миллиард 370 миллион сумлык капиталь салым үзләштерелгән, шуның 700 миллионы юлларга тотылган. Безнең инде күп кенә авылларыбыз әле асфальт белән тоташтырылмаган иде. Ул инде күп сан түгел. Менә бу елда инде безнең күп кенә күләмдә шушы авылларны асфальт белән тоташтыру буенча эшләр эшләнелде. Шат авылына безнең асфальт, Уса авылы безнең Имсем трассасы белән асфальт белән тоташтырылды. Шулай ук Әлем белән Иске Әлем аралары безнең асфальт юллары белән тоташтырылды. Һәм инде алдагы елларда да безнең бурыч куела. Инде районны бик күп шулай ук машина йөри торган юлы, шулай ук инде безнең мәктәп маршруты белән дә бәйле ул. Безнең су белән Күҗәк арасын менә инде алдагы елда шулай ук инде асфальт белән тоташтыру безнең планнарга кертелгән дип сезнең алда инде билгеләп үтәсе килә. Һәм шулай ук иң күләмле эшләрнең берсе район күләмендә эшләнгән инде район халкы өчен эшләнгән эшләрнең берсе булып 260 миллион сумлык ул безнең эш булып тора. Бу инде
Актаныш үзәгендә яшәгән күп фатирлы, күп катлы йортларда яши торган гражданнарыбызны без 2 контурлы җылылык системасына күчереп бетердек. Бу 1552 квартира турында сүз бара. Инде бу күләмлегенә эш дип билгеләп үтәсе килә. Монда инде безнең бик күп оешмалар килеп инде эшләделәр. Бу эшне әйтергә кирәк, халык белән аңлашып, инде бу эшне без кышка кадәр инде суыклар башланганчы без инде һәрбер квартираны җылылык белән тәэмин иттек. Менә бюджет системасында 90-га якын кеше эшли, хуҗалыкта 90-га якын кеше эшли. Шулай ук бик матур, куанычлы саннар, һәм инде читкә чыгып киткән хезмәт уйышларны да атап үтте җирлек башлыгы. Барыбер менә килдек, без 7 минутта килеп җиттек. Актаныштан ерак урнашмаган бит инде Акталашы җирлек, Актанышка барып эшләүчеләр дә безнең бик күп. Эш белән тәэмин ителеш җирлектән ашар түгел дип билгеләп үтәсе килә. Һәм инде барыбер инде ул зур бәхет җирлектә менә шундый көчле хуҗалыкның эшләве, инде матур эшләве һәм күп кенә безнең инде халыкның шушы хуҗалыкта хезмәт куеп, үзенең яшәү шартларын яхшырту өстендә эшләве һәм хуҗалык җитәкчелеге белән килешеп эш оештырып эшләү инде ул җирлек өчен зур бәхет. Менә Марс Тимирханович та билгеләп китте. Һәм Рафис Фарихович та, алар инде берсен куәтләп, үз арада хезмәттәшлек булдырылуын алар инде билгеләп үттеләр. Инде ул халыкның яшәешендә сизелә, аларның килешеп эшләве дип минем инде билгеләп үтәсе килә. 2 мәктәп урнашкан бит инде, берсенең күрсәткечләре белән әйтелеп китте. Аларның бер вакытта да яшел зонадан төшеп калганнары юк. Ошол беренче эшлектә йөри торган мәктәп, бүгенге көндә алмаса җитәкли мәктәпне сүздә юк, беләбез проблемаларын, ремонт эшләре башкарасы бар. Инде без аны алдагы елларда барыбер инде шушы республика программасын эләктереп булмас микән дибез. Шулай ук район башлыгы да белә, була ул мәктәптә һәр вакытта да Алла бирсә, алмаса инде балалар саны да Алла бирсә артуга таба барган чакта инде без максат куйганбыз бит инде якын тирәдәге балаларны да җәлеп итеп балалар санын арттыру буенча да, чөнки бик күп тарихи шәхесләр биргән мәктәп, бик тарихи җирлектә яшисез бит инде. Республикада безнең алдынгы мәктәпләрнең берсе, ул үз эшчәнлеге буенча һәр яктан өлге булып тора. Сүздә авыр континент белән эшлиләр, ләкин анда эшен алмый торган коллектив булдырылган дип әйтәсе килә. Шулай ук аларның эшчәнлеген без һәр вакытта да республика күләмендә үрнәк итеп куябыз. Эшләгән эшләрегез өчен бик зур рәхмәт әйтеп китәсе килә. Минем шулай ук кулда рейтинглар инде больница буенча да, культура буенча да Ленар Салванович үзе монда утыра. Ул үзенең позициясын белә, диспансеризация буенча да әз генә инде процентлар үтәлеп бетмәгән. Бу шулай пандемия белән дә бәйледер. Инде барыбер өлкәннәребез күбрәк өйдә утыруны да улай күргәннәрдер. 2021 елда инде диспансеризация барып үтәргә кирәк. Инде соңарганмын дип әйтерлек булмасын. Бу юнәлештә инде эшчәнлегегезне камилләштерсәгез иде, 2021 елда үзегезнең сәламәтлегегезгә битараф булмасагыз иде дип билгеләп үтәсе килә. Шулай ук мәдәният йортының да рейтингы миндә бар. Шулай ук җитәкчесе монда. Баштан рейтингны сөйли башлагач. Арбит Михайлович. Мәдәният җитәкчесе монда безнең клуб директоры. Аның да әзгенә безнең позицияләр арткара киткән. Ул да беләдер үзенең кайсы юнәлешләр буенча әзрәк кенә аксаганын. Инде 2021 елда сезнең инде позицияләрне өстәрәк шулай ук безнең күрәсе килә.